الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اصطفاه لحمي وحيه واختاره لتبليغ رسالته صلى الله عليه وعلى آله وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ورضي الله سبحانه وتعالى عن أمراء المؤمنين وخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الآل والأصحاب والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барша галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне тәрбияләп һәм нигъмәтләндереп торучы бердән бер Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва таалагә барша мактауларыбыз, рәхмәт шөкерләребез булса иде. Һәм мин шаһадат китерәмен Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм шаһадат китерәм Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм аның яраткан кулыдыр. Кеше күп вакытын сөйләшеп үткәрә. Һәм аның һәр сүзе, әйткән сүзе фәрештәләр тарафыннан язылып бара. Һәм Аллаһу субханаһу ва тааля үзенең китабында Коръәни Кәримдә әйтә: "Ма ялфизу мин қаулин илля ладайһи рақибун атид." Ул бер генә сүз әйтсә дә, аның янында күзәтүче әзер. Кай вакыт без нидер сөйләп, аның куркынычын аңлап та бетермибез. Әйткән сүзебезнең нәрсәгә китерәчәген аңлап та бетермибез. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Менә сез моны телләрегезгә кабул итәсез, ягъни әйтәсез телләрегез белән ниндидер сүз, һәм ул хакта белемегез булмаса да, авызларыгыз белән сөйлисез һәм әһәмиятсез дип исәплисез. Ул Аллаһ каршында бөек нәрсәдер Раббыбыз. Шуңа күрә без һәр нәрсәне уйлап кына сөйләргә тиешбез. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хадисе бар. Бу хадисне Имам Муслим китерә: "Ман кана юъмину биллаһи вал яумил ахир, фальяқул хайран ау лиясмут." Кем Аллаһ Тәгаләгә һәм кыямәт көненә ышана икән, хәерле нәрсә әйтсен, я һич сөйләмәсен ди Пәйгамбәрбез. Bir kün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına bir kişi kildi de mini cennetke kirtə turgan, mingə cennetke kirtə turgan birer gamel üret dedi. Kursat mingə gamel qaysısı mini cennetke kirtir. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tilinə işarə etib şuşu nərsəngni tый dedi. Peygamberimiz tilinə kursatıb әйтте: "Şul nərsəngni tый." Şunlap da кеше үз теле белән әллә ничәтер хаталар эшләп ташлый ала. Төрле гынаһларга кирип китә ала. Бер агъза сәбәпле, тел сәбәпле. Исламда иң бөек гынаһ булган ширккә керә ала, әйткән сүзе белән. Аллаһ Тәгалә хакында белемсез сөйли ала, ялган шаһидлек бирә ала, сихерлек ясый ала, мөселманны каргый, ялган сүз сөйләргә мөмкин, гайбәт, намима,
һәм барысы да бу гынаһлар тел белән эшләнелә. Һәм бер хадистә әйтелгәнчә, кай вакыт кеше үзе дә аңлап бетермәгән бер сүз сөйләр, һәм шуның аркасында көнбатыш һәм көнчыгыш арасыннан да тирәнерәк утка төшеп китәр дигән. Һәм бу хадисне имам Бухари һәм имам Муслим китерә. Кеше сөйләр ниндидер сүз, үзе аңлап бетермәгән. Һәм шуның сәбәпле ул көнбатыш һәм көнчыгыш арасыннан да тирәнрәк утка төшеп таяр дигән пәйгамбәрбез. Шушы аятларны һәм хадисләрне әүвәл буын мөселманнар яхшы аңлады. Шуңа күрә үз телләренә дә бик нык игътибар иткәннәр. Ибн Аббас радиллаһу анһума телен тотып, кайгы сиңа, хәерле нәрсә сөйлә, уңышка ирешерсең, яман нәрсә әйтмә, имин калырсың, юкса үкенерсең дия торган булган. Ибн Мас'уд Аллаһ белән ант итеп, дөньяда иң озакка зинданга, ягъни төрмәгә бикләнергә лаеклы нәрсә ул тел дип әйткән. Кешенең теле бер кашында тик тормый. Һәм ул гынаһлы нәрсәләр сөйләмәсә дә, бәлки гынаһлы сүз түгелдер, бәлки гынаһлы нәрсә түгелдер, ләкин буш сүз таратыга кайтып кала. Игътибар иткәнебез бар, еш кына без сәгатьләр буе я бала чагыбызны, я нәрсәдер эшләгәнебезне искә төшереп сәгатьләр буе сөйләшә алабыз. Шунысы кызык, кешеләргә намазга бас, менә бу гыйбадәтне эшләргә тырыш дисәң, киңәш бирсәң, алар әйтәләр, вакытым юк. Шулай дип зарлана кеше. Сөйләргә дисәң, сөйләшергә дисәң, сәгатьләр буе урамда яки каядыр сөйләшеп торып буш сүз сөйли алабыз, аңа вакытыбыз бар. Бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу хадисне имам Тирмизи китерә. Аллаһны искә алмыйча озак сөйләшмәгез дип Пәйгамбәрбез. Эчендә Аллаһ искә алынмаган озын хәбәр, озын сөйләшү йөрәкнең катылыгына китерә. Кешеләр арасыннан Аллаһтан иң ерак булганы каты йөрәкле кеше диелгән. Икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, шулай бу хадисне имам Тирмизи китерә. Кеше иртән торганда аның бөтен агъзалары да телгә әйтә, безнең өчен Аллаһтан курык, без сиңа бәйле. Әгәр төз булсаң, без дә төз булырбыз, кыйгайсаң, без дә кыйгаярбыз дияләр. Һәм изге халифа булган Умар радиллаһу анһу, Умар ибн ал-Хаттаб, аның шундый сүзләре китерелә. Ул әйтә, күп сөйләшү турында әйтә, кемнең сөйләшүе күп, шуның хаталары да күп. Кемнең хаталары күп, шуның гынаһлары да күп. Кемнең гынаһлары күп, ул кешегә җәһәннәм уты ныграк килешә дия торган булган. Тагы бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай дия, кулның иманы, Аллаһның кулларының иманы йөрәге төзәлмичә, йөрәге теле төзәлмичә төзәлмәс. Ягъни безнең әгәр дә безнең иманыбыз йөрәгебез төзәлмичә, йөрәгебез телебез төзәлмичә төзәлмәс. Әгәр дә безнең телебез төз икән, без телебезне контрольдә тота алабыз икән, безнең иншалла йөрәгебез дә төз булачак. Әгәр дә безнең йөрәгебез төз булса, безнең иманыбыз да урынында булачак иншалла. Игътибар итегез җәмәгать. Бу хадистә ниндидер бер агъза аның эшенең, ягъни телнең менә бу эшенең, бу агъзаның эшенең йөрәккә тәэсир итүе күрсәтелгән. Кайбер кешеләр гамәлләрне соңга сукмый, йөрәгендә иман булуы да җитә диләр. Эшләр белән исбат ителмәгән һәм куәтләнмәгән иман озакка чыдармый икән. Шуны уйлыйк, кардәшләр. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тел беләләре хакында әйтә. Кайбер аятлар һәм хадисләр ул әйтә, кешенең исламдагы иң яхшы эшләрнең берсе ул аңа кагылмаган нәрсәне калдыру диде. Мин хуснил исламил мар'i таркуху ма ла я'них. Кешенең исламдагы иң яхшы эшләрнең берсе аңа кагылмаган нәрсәне калдыру.
Бу хадисне дөрес аңларга кирәк. Әгәр мөселман кеше ниндидер гынаһ кылуны күрсә, гынаһ кылына, һәм без аны күрәбез безнең гаиләдә, без монда ерак торырга тиеш түгелбез. Бу эшкә без кысылырга тиешбез. Бу эшне без туктатырга тырышырга тиешбез. Әгәр сүз гынаһ хакында түгел, гади әйберләр турында бара икән, ул бу эшкә ягъни тыгылмаска тиеш, әгәр дә ул аңа кагылмый икән. Әйтик, шундый сораулар кебек, син телефоннан кем белән сөйләштең анда? Син кая барасың? Синнән чыккан кеше кем иде? Сиңа кирәкмәгән сораулар, һәм син аларны бирәсең. Бу сораулар сиңа бернинди дә файда китерми, һәм Пәйгамбәребезнең хадисенә әгәр дә без иярәбез икән, Пәйгамбәребез әйтә, сиңа кагылмаган нәрсәне калдыр. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең баршылай ук хадисе тел белән кылына торган гынаһлар турында ул әйтә. Бу бер гынаһ турында әйтә, ул да тел белән эшләнә торган гынаһ, ул сүз йөртү, сүз тарату. Һәм Пәйгамбәребез әйтә, аның турында хәбәр ташучы кеше җәннәткә кермәс ди. Хәбәр ташучы кеше җәннәткә кермәс. Һәм шулай ук мөселманнарның гынаһларын сөйләп, мөселманнарның гынаһларын сөйләп, аларны кешеләргә тарату хакында шундый аят бар. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Иннәлләзина юхиббуна ан таши'ал фахишату филләзина аману лахум азабун алимун фид-дунья вал-ахирах, валлаһу я'ламу ва антум ла та'ламун." Иман китергән кешеләр хакында нәфрәт уята торган хәбәрләр таратырга яратучы кешегә дөньяда һәм ахирәттә интертергеч газап булыр, ягъни зур газап булыр. Аллаһ белә, ә сез белмисез ди Раббыбыз. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисендә килә, бу хадисне имам Әхмәд китерә: Аллаһның кулларын рәнҗетмәгез, мәсхәрә итмәгез һәм аларның җитешсезлекләрен эзләмәгез. Кем мөселман кардәшенең җитешсезлеген табырга тырышса, Аллаһ аның җитешсезлеген эзләр һәм өенең эчендә үк хурлап куяр ди Пәйгамбәребез. Мөселманның җитешсезлеген яшерергә тырышыгыз һәм аңа яхшырак булырга ярдәм итегез. Таратмагыз аның гынаһларын. Аның кылган эшләре турында сөйләмәгез. Кешеләрне, хайваннарны, тирә-яктагы нәрсәләрне әрләү, сүгү, каргау хакында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шулай диде: Мөселман кеше мыскыл итүче, каргаучы, әрләүче, сүгенүче булмас диде. Бу хадисне шулай ук имам Тирмизи китерә. Каргалган кеше мөселман булса, бу тагы да куркынычрак. Һәм шулай ук имам Бухари һәм имам Муслим китерә мөселманны каргаучы кеше турында. Ул әйтә, мөселманны каргау аны үтерүгә тиң ди, Пәйгамбәребез әйтә. Һәм бер көн Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хатынының үз диясен каргавын ишеткән. Җәмәгать һәм барча менә бу әйберләр, гайбәт сөйләү, каргау һәм башка төрле гынаһлар, алар барысы да тел белән кылына. Шул һәм ул Пәйгамбәребез бер көнне хатынның үз диясен каргавын күргән, ишеткән. Шул диягә эленгән нәрсәләрне шишәргә кушкан да, безгә каргалган дия юлдаш булмасын дип, аны җибәрергә кушкан. Кайбер кешеләр утырып йөргән машинасын каргый, якын булган туганнарын, якын булган балаларын, хатынын каргый. Бу бит дөрес түгел. Бу шулай ук гынаһ, тел белән кылына торган бер гынаһ. Шулай ук без еш кына шаярып, мәзәкләр сөйләргә яратабыз. Бу да тел белән кылына торган гынаһ. Бу нәрсәдә дә шаманы белергә кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хадисендә килә: күп көлмә, чөнки күп көлү йөрәкне үтерә дигән. Һәм бу хадисне аңларга кирәкми, мөселман кешегә һич тә көләргә ярамый дип, һич тә шаярырга ярамый дип, бу мәгънәдә түгел. Мөселманга кай вакыт көлеп, шаярып, кызыклы хәлләр хакында сөйләп китәргә ярый, ләкин бу вакытта алдарга, ягъни халык әйтмеше арттырып җибәрергә ярамый. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисе бар, ул әйтә: кайгы шундый кешегә ди, ул кешеләрне көлдерер өчен нәрсәдер сөйли һәм алдый. Кайгы аңа дигән Пәйгамбәребез.
Өстәвенә халыкны көлдерәм дип нәрсәдер сөйләгән кеше мотлак кемнәндер көләчәк һәм аны мәсхәрә итәчәк. Һәм шуңа Коръәндә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Вайлул ликулли хумазатил лумаза". Кайгы төрле әрләүче һәм хурлаучыга ди. Әйе җәмәгать, барча бу әйтеп узган гынаһлар, әрләү булсын, хурлау булсын, сүз йөртү булсын, гайбәт булсын, буш сүз сөйләү, кешеләрне көлдерер өчен алдау, бу барсы да тел белән эшләнә торган гынаһлар. Һәм кай вакыт, хәтта кай вакыт түгел, күп чакта без үзебезнең телебезне тыя алмыйбыз. Иң элек без, әлбәттә, без сөйләшергә яратабыз һәм күп сөйлибез, ләкин нәрсә сөйләгәнебезне без карарга тиешбез, контрольдә тотарга тиешбез. Әйткән сүземдә мин кемнеңдер хакына кермәдемме? Әйткән сүземдә мин кемдер турында гайбәт сөйләмәдемме? Әйткән сүземдә мин ялган сөйләмәдемме, алдашмадыммы? Без һәр әйткән сүзебезгә бәя бирергә тиешбез һәм карарга тиешбез нәрсә сөйләгәнебезне. Телләрегезне саклагыз, тик яхшы сүзләр генә сөйләгез. Сөйләр алдан. Без үз сүзләребезгә хуҗа. Сөйләгәннән соң сүзләребез безгә хуҗа була. Һәм дөньяда булмаса, без ахирәттә үкенербез аның өчен. Каядыр буш сүз сөйләгән өчен, каядыр алдаган өчен, каядыр гайбәт сөйләгән өчен. Һәм булар барсы да зур гынаһлар без китердек, хадисләр, ул гынаһлар турында без китердек. Ничек эшләгәннәр, нәрсә әйткәннәр моның турында сахабалар, бездән алда яшәгән мөселманнар нәрсә моның турында әйткәннәр. Һәм мин үземнең хутбамны Аллаһның сүзләре белән тәмамлыйсы килә. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Я аyyuhallazina amanu ittaqulloha wa qulu qawlan sadida". Сез иман китергән кешеләр, ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля, Аллаһтан куркыгыз һәм туры сүз сөйләгез. Туры, дөрес сүз сөйләгез, ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Юслих лакум а'малакум ва ягфир лакум зунубакум ва ман йути'иллаһа ва расулаху фақад фаза фаузан азима. Ул сезнең эшләрегезне төзек кылыр, гынаһларыгызны кичерер. Кем Аллаһка һәм аның Расулына буйсына, шул бөек уңышка ирешер, ди Раббыбыз. Бу аятта Аллаһ Субханаһу ва Тааля нәрсә әйтә? Аллаһтан куркыгыз һәм туры сүз сөйләгез. Һәм шул вакытта Аллаһ сезнең эшләрегезне төзек кылыр, гынаһларыгызны кичерер дигән. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور